Мәдинә Маликова. Шешке балы. Жәйге кеш үзенең йомшак кара канатын ыгы-зыгылы, тузанлы, гөрелтеле шәһәр өстенә җәеп, аулак ишегалларын җылы иңгергә төргән. Баганалардагы утлар исә кабынмаган иде әле. Ян урамдагы 9 катлы йортның янына зәңгәр бер кәвешле күксел газель килеп туктады. Кабинада утырган урта яшьләрдәге ир кеше сул беләген күтәреп, сәгатенең яктырып күренгән циферблатына карап алды. 10 тулып 11-нче киткән икән. Ашыгырга кирәк иде. Ишек алдына кереп, тар юлларда булганып йөргәнче, машинаны урам яктагына калдырып туру яхшырак булыр дип уйлады ул. Йомышы зурдан түгел. Алып килгән күчтәнәчен бер банка шешке балын балдызына тапшырасы гына. Аннары аны Таллы шәһәре белән Аланлык авылы арасындагы 30 чакрымлы юл көтә. Вакытсың булса да, урамда кеше йөреп тора иде. Көлешеп, шаулашып, төркем-төркем яшьләр уза, бала җитәкләгән парлар каядыр бара. Көндез эшләп армаганнар күрәсең, йокларга ашыкмыйлар. Сәгъдия тагын турсайгандыр инде дип уйлады ул хатыны турында. Озактырмам дигән идем. Гамил кечкенә генә бизнес белән шөгыльләнә. Мәскәүдән паласлар, келәмнәр алып кайтып сата. Таныш белеш, күрше-күләнгә, теләгәннәрен махсус эзләп табып өйләренә илтеп бирә. Бүген дә менә Таллыдагы танышларына 4 палас алып килгән иде. Син ашыкканда ул пышыга дигәндәй, андый чакта кергән җирдән тиз генә борылып чыгып китеп булмый бит ул. Берәүләрнең эштән кайтканын көтәргә туры килде. Икенчеләре товарны идәнгә җәеп салып, озаклап карап, тикшереп, тормыш авырлыкларыннан зарланып, чәй эчәргә кыстап аптыратты. Җайларына тормый булмый, кошны җыерга ярамый. Сатучының товары елмаю нурына манчып, сүз балын ягып бирсәң генә яхшы үтә. Ул кабинадан сикереп төште дә, банка салынган полиэтилен капчыкны алып, ишекне шапылдатып япты. Сигнализацияны тоташтырды. Аннары ашыгып озын йортның урта бер җирендә, беренче кат биеклегендә уелган зур аралыкка юнәлде. Ишек алдына барып кергәч, күңеленең нечкә бер кылы сулкылдап куйды. Аңа таныш урам, күнегелгән мөхит, җанга якын сукмаклар иде булар. Күп таптады ул бирдәге асфальтны. Язгы көзге өмәләрдә, башкалар белән бергәләп, ишек төпләрен себереп, агачлар утыртып йөрде. Әнә ул утырткан каеннар, шымырт миләшләр нинди биегәеп, җанга тынычлык биреп, серле караңгылыкка төренеп утыралар. Каршы яктагы 9 катлы йортта Гамилнең бер бүлмәле фатиры бар. 5 еллык хезмәтенең җимеше. Хәзерге вакытта анда балдызы Сәрия яши. Өйдә булса ярар иде. Күчтәнәчне бирергә дә, апасыннан сәлам әйтеп китәргә кирәк булыр. Ләкин ул ишек алдының уртасына да җитә алмады, урам ягыннан машина сигнализациясының ачы итеп үзек-үзек чинаганы ишетелде. Тәрәзәсен ватып, магнитоланы алып китмәсеннәр тагын. Гамил борылып кире йөгерде. Аңа каршы йорт астындагы күләгәгә 3-4 малай чабып килеп керде. Ул аларны әйләнеп узмакчы иде, ләкин берәү аяк чалды, икенчесе арттан китереп бәрде. Гамил гөрселдәп егылды, сумкасы шартлап бәрелде, пыяла ватылган тавыш ишетелде. Бетте бал дип уйлады ул. Һәм шундук сикереп торырга талпынды. Әмма калкынып өлгермәде, арттан башына китереп суктылар. Ул кире асфальтка ишелеп төште. Каты сызлаудан күзе томаланган иде. Тирәсендә булганган 3-4 адәм затының чырайын айыра алмады. Пырдымсыз хәрәкәтләреннән, үзек-үзек сулыш алуларыннан гына бик яшьләр, бәлки үсмерләр икәнен чамалады. Андыйлар айыруча кансыз, шәфкатьсез була. Башны сарган томан аша берәүнең "Готов" дигәне ишетелде. Каты куллар кесәләрне актарды. Тән буйлап ач күселәр чабышкан кебек тоелды. Ул сакланырга теләп кулларын күтәрде. "Лежи, сука" диде берәү, һәм Гамилнең күкрәгенә 2-3 тапкыр каты итеп төртте. Джинсы күлмәк тукымасы шытырдап йыртылды. "Пычак" дигән уй узды баштан. "Атас" дигән тавыш ишетелде шунда. "Киләләр, таегыз тизрәк, атас!" Башта калын тавыш белән башланган бу кычкыру кинәт кенә балаларча нечкә яңгырашка күчте. Һәм бу үзгәрештә, аның борылышында, сулыгып тын алуында бик таныш, бик
үз һәм җанга якын аһаң яңгырап куйды. Улым дигән уй чагылып узды башта. Газим тавышы. Бу уй зиһенгә сарылган томанны яшен кебек ярып узгандай итте. Гамил шыңгылга убылган кебек булды. Күпме вакыт хушсыз яткандыр. Өстенә иелгән ир кешенең сулышыннан айнып китте ул. Ташласана, урамда аунап яткан һәр исерекне без генә кайгыртып бетерә алмабыз, диде хатын-кыз тавышы. Хатыннарның шул булыр инде. Егылып яткан һәр ир заты исерексезнеңчә. Ә бәлки йөрәге тоткандыр аның. Я бәреп киткәннәрдер. Чыннан да канга баткан бит бу. Кагылма, диде ярым пышылдауга күчеп ысылдап хатын. Үзе бераз читләште дә булса кирәк. Урына күрмә. Милиция килеп чыкса, иң беренче итеп үзеңне тотып алырлар. Ябып куярга да күп сорамаслар. Китик тизрәк, әйдә дим. Ир кеше исә Гамилнең йөзенә тагын да якынрак иелде. Әй, син мине ишетәсеңме? Ишетәм. Торырга ярдәм итегез. Скорый чакырыкмы? Юк, кирәкми. Мин монда гына. Гамил хәлсез кулын көчкә күтәреп, ишек алдына, каршыдагы 9 катлы йортка ишарәләде. Эй, бәйләндең юкка, диде читтәрәк торган хатын. Ләкин бу юлы тавышы йомшарган иде инде. Ир кеше күкрәк турыннан тотып күтәрмәкче иде, Гамил каты ыңрашып җибәрде. Ә бәлки, сине кузгатырга ярамыйдыр, диде узганчы. Син мине кулымнан тот. Өйгә генә кирим. Лифт эшли анда. Өйгә лифт дигән сүзләр хатын күңлендәге шомны бераз таратты булса кирәк. Мондый очракта кешене өенә кертеп куюдан да яхшысы юк бит инде. Милиция күзенә дә чалынмыйсың, шәфкатьле булып та каласың. Шуны уйлап булса кирәк, хатын да якынрак килеп Гамилнең күлмәгеннән тотып алды. Аллага шөкер, аяклары исән иде. Торып баскач, баш әйләнсә дә атлап китеп булды. Лифтта 7нче катка күтәрелеп, 62нче фатирның кыңгырау тимәсенә баскач һәм ишек артында аяк тавышлары ишетелгәч, хатын иренең җиңеннән тотып баскычтан аска таба сирәде. Әйдә тизрәк, әйдә. Безнең кирәгебез бетте монда. Гамил сынын турайтып басырга тырышты. Ишек артыннан Сәриянең: "Кем ул?" дип нечкә тавыш белән сузып сорауына гадәтенчә шаяртып җавап бирде. "Аш тизрәк, валдызым, ялгызым. Ишек төбендә озак торган җизнәләрнең аягы кәкрәя." Сәрия җизнәсенең мондый шаяруларын кабул итми. Дәшми генә бикләрне боргаларга кереште. Ялгыз яшәгән кыз балага сак булырга кирәк. 3 яңа йозакны Гамил үзе куйган иде. Менә ниһаять ишек ачылды. Балдызының үсмер кыздай нечкә сыны күренде. Аның кызыл халатыннан күз чагылгандай булды. Гамил алгы тимер тешләрен ялтыратып, киңрәк елмаерга тырышты. Беренче карашка чыпчык кебек хәрәкәтчән, җиңелчә акыллы тоелса да, күзе үткен, зиһене ачык Сәрия балдызының. Бу юлы да кирфеген бер сирпүгә хәлне чамалап алды ул. Җеп кебек кашларын җыерып, "Кем кыйнады?" дип сорады. Гамил бармакларын ирненә куйды. "Тш, шаулама балдыз. Кем белән сугыштың?" "Апаң сиңа күчтәнәч җибәргән иде. Чәчкә бала. Китереп җиткерә алмадым. Әманәтне үтәп булмады. Ачуланма инде. Кирергә рөхсәт итәсеңме соң?" Аптырап калган Сәрия юл биреп кире чигенде. "Кир, әйдә кир." Һәм коридорда ут кабызды. Түшәм астындагы лампочкадан саргылт яктылык бөркелде. "Канга батырганнар бит сине." "Егылдым. Юл кырыендагы ташка." "Ишкән идеңме әллә?" "Җизнәңнең ишеп аунаганын кайчан күргәнең бар синең балдыз, ә? Аяк кешедә абына. Урамда караңгы бит. Утларны кабызмаганнар. Авыр булса да син миңа ярдәм ит инде, балдызкай. Бер кичкә шәфкать туташы бул. Йот мазар бардыр ич бездә. Юнгыч янында сездән калганы бар иде бугай." Сәрия кабаланып, ванна бүлмәсенә кирип китте. Һөнәре буенча бухгалтер кызның моңарчы яралыларны дәвалаганы булмаса да, җибеп төшә торганнардан түгел. Җизнәсенең канлы, йыртык күлмәген салдырды. Диванга яткызып, иң башындагы күкрәгендәге сыдырылган 3 урынга йод сөртте. Әмма 4нчесенә, күкрәкнең сул яктагысына җиткәч, туктап калды.
йөрәк өстендәге бу яраның ишеннән сүл саркып тора. Ул мөгаен тирән иде. Монысына ырынмыйм, диде кыз нечкә тавышына тимер ныклыгы биреп. Сылап куй шунда. Яраң йөрәк турында, тирән. Ташка бәрелгән генә түгел бу. Пычак тыгып алганга охшый. Врач кирәк. Хәзер скорый чакырам. Нинди пычак, бәрелдем генә. Бернинди врач кирәкми. Сәриянең кирелеге күптән мәгълүм. Җизнәсе диваннан кузгалып өлгергәнче, тышкы ишек янындагы тумбочкада торган телефоннан 03-не җыйды. Адресын, Гамилнең исем-фамилиясын әйтеп тә бирде. Аннары бераз тынып торгач, күрәсең, теге якның сорауына җавап итеп, пычак белән кадаганнар дип өстәде. Гамил яткан җирендә сикереп куйды. Ни дисең син, йыгылган диген, бәрелгән дип әйт. Ләкин балдыз трубканы куйган иде инде. Дөресен әйттем, диде ул, кызыл бәрхет халатының түшен ал тырнаклы нечкә бармаклары белән сыпыргалап. Монда килгәч барыбер күрәләр. Китер әле телефонны. Пожалуйста, үзең сөйләш, диде Сәрия, кызыл иреннәрен кысып. Һәм телефон аппаратының бавын сузып бүлмәгә кертеп бирде. Килеп йөрмәгез димәкчеме әллә? Барыбер врачка күренми булмый сиңа. Гамил шәһәр ара телефон номерын җыйды. Кеше улы Газимнең тавышын ишетергә кирәк иде аңа. Һич булмаса, аның кайдалыгын белергә. Ләкин трубкадан үзек-үзек шинау гына килә. Анда өйдә Сәгъдияме, малайларның берәрсеме кем беләндер сөйләшә иде булса кирәк. Гамил бераз көтеп торгач, тагын шалтыратты. Ләкин телефон йөрәккә бергән шикелле кыска-кыска шинавында булды. Аргы башта ялгыш трубканы урыныннан авыштырганнар инде әллә. 10 минут үттеме юкмы, ишек кыңгырау зыңгылдады. Дөбер шатыр басып, 3 ир кеше килеп керде. Арадан берсе милиция киеменнән иде. Пычак җәрәхәте алган кеше биредәме? Мондый чакта милиция өлгер. Исәнме, саумы юк, тузанлы ботинкаларын салу юк, лап-лып басып түргә уздылар. Гамил каршына килеп бастылар. Синме? Ул теләсә теләмәсә дә иңенә япкан диван җәймәсен ачарга тиеш булды. Кем чәнчеде? Кая, ниткән чәнчү? Йыгылдым мин, абынып йыгылдым. Шулаймыни? Йыгылдыңмыни? Кайтышта булды инде бу хәл. Кайтышта? Ерак түгел. Бәлки шушында гынадыр? Син йыгылган төштә ышын искә каратып, кем тотып торган иде инде ул пычакны? Бу кимсең әле? Хатыныңмы? Кара бөдрәләре астыннан йөзе бөтенләй күренмәслек итеп башын игән Сәрия каты дәште. Хатыны түгел, балдызы, диде. Хатын өйдә минем, дип җавап бирде Гамил. Аланлыкта яшибез без. Аңлашыла, дип сузды егетләрнең яшьрәге, буйга озынрагы, яшел күзләрен мәгънәле йылтыратып. Димәк, хатын анда, балдыз белән син монда. Андый очракларда пычаклар биешкәли шул. Бу сүзләрдән соң җизни кеше сикереп торырга, балдызы өстеннән гаепне төшерү өчен тырышырга тиеш иде. Ләкин Гамил хәлсезләнгәндәй күзләрен йомды, хушын җуйгандай бөтенләй хәрәкәтсез калды. Ул арада егетләрнең берсе идән паласын буеннан буена күздән кичергә кереште. Мөгаен кан таплары эзләде. Икенчесе диван өстәл асларын карады. Аннары ваннадан канлы күлмәкне табып алып чыкты да Сәриянең битенә үк диярлек терәп. Аныкымы, дип сорады. Аныкы. Иске гәзит бир әле. Ул арада яшел күзле егет аш бүлмәсеннән агач саплы озын пычак алып чыкты. Бу нинди кан таплары монда? Сәрия үзенең бик четерекле хәлгә тарыганын, аннан ансат кына кытылып булмаячагын аңлый башлады. Бу кешеләр чыннан да аны шик астына алганнар иде ләбаса. Әнә бит, берсе гәзиткә төргән күлмәкне кулыннан төшерми, икенчесе пычакны гәзиткә төреп азаплана. Югалта күрмәгез тагын, диде Сәрия. Минем иң җайлы пычагым ул. Энекәш ясап бирде. Сатуда анды юк. Бездә виждоклар югалмый. Бәлки тиз арада сиңа аның кирәге дә булмас әле. Бу соңгысы шымлы киная булып яңгырады. Виждок? Җинаятның дәлиле димәк. Кызыл таплар ул пычакка каян килеп ябышкан диген. Карлыган кайнатмасы йыккандыр инде. Моны тиз ачыкларлар ачыклавын. Ләкин тикшерәселәре бар бит әле. Тикшерүче криминалистлар мөгаен иртәгә генә эшкә киләчәк. Тик нигә соң әле җизни дигән кеше бер сүз дә әйтми?
Сораганга җавап бирмей күзен ачмый. Хушын җуйган булып кылана. Аңлашылмый иде бу. Бик сәер иде. Үч иткәндәй, ашыгыч ярдәм машинасы да шактый көттереп кенә килде. Урта яшьләрдәге ак халатлы хатын Сәриягә бөтенләй илтифат бирмичә Гамилдән: "Кайчан, нәрсә белән?" дип сорады. "Кесәдә пәкем ачылып киткән, шуңа егылганмын", диде Гамил хәлсез тавыш белән. "Андый хәлләр булгалый минем белән. Кайчакта аңымны җуеп егылам." "Һәм сезнең кесәдәге пәкегез үзеннән-үзе сикергәләп 4 тапкыр кадалдымы?" дип сүзгә катышты яшел күзле. Бәлки, ул кесә пәкесе булмагандыр. Менә шушы пычак булгандыр. "Жизни, ник дәшмисең? Мине гаеплиләр бит." Гамил тагын хуштан язгандай башын салындырды. Хатын килеп аның иң башыннан тотып алды. "Әкрен, таяныгыз миңа. Лифтка хәтле бара аласызмы? Әллә носилка алып кирикме?" "Күлмәк кигезегез", диде табиба Сәриягә карап. "Һәм аягына кияргә ярдәм итегез." Сәрия җизнәсенә ярарлык кофта таба алмый бергәләнде. Ахырда кыенгач кия торган буйлы бумази халатын аның җилкәсенә салды. Гамил аягына үзе кимәкче иде, ләкин җәрәхәте иелергә ирек бирмәде. Сандалияларын Сәрия эләктерде. "Апаңа шалтырат", диде Гамил. "Газим кая икән, бел әле." "Ник? Өйдә түгелмени ул? Мин киткәндә өйдә иде дә бит." Гамил тукталып калды. "Бала чаганы белмәссең", диде аннары төшенке тавыш белән. "Апаңа җизнигә пычак кадаганнар дия күрмә тагын. Синнән булыр. Урамда егылып, ташка бәрелеп, баш тиресе сыдырылган. Шуны каратырга больницага китте диген. Аңладыңмы? Скорый чакырганны әйтмә, үзе китте дип әйт. Борчылмасын. Бүген үк булмаса да, иртәгә кайтырмын." Табиба белән шәфкать туташы икесе ике яктан кочаклап, Гамилне алып чыгып киткәч, кырыс егет яшел күзләрен Сәриягә төбәде. "Киен балдыскай." "Нәрсәгә?" "Безнең белән барасың?" "Кая?" Яшел күзле хыйхылдап куйды. "Ресторанга түгел инде, казинога да булмас." "Опорный пунктка", диде арттарак басып торган урта яшьләрдәге милиция киемендәге какча адәм. Сәрия аның погонына карады. 1 тасма, 4 йолдыз. Капитан димәк. Түгәрәк кара су чырае сабыр, мәрхәмәтле күренә. Сәрия аңа өмет белән текәлде. "Ник барыйм мин анда?" "Сөйләшергә кирәк булыр." "Сөйләшик соң шушында гына." "Сез борчылмагыз", диде капитан. "Бүлеккә барып протокол төзербез, фәкать шул гына." Мин, беләсегез килсә, мин гайрәтле фирмасының баш бухгалтеры." "Паспортыгызны алырга онытмагыз", диде капитан. "Сездәй баш бухгалтерларны күп күрдек инде без", диде яшел күзле. Ул нигәдер Сәриягә айрата каныга иде. Директор урынбасарларында, артисткаларны да, студенткаларны да. Милиция белән эш йөретмәгән, ябылу урыннарын моңарчы бер кайчанда күрмәгән кыз куркынып тәмам бирешеп калган иде. Каушавыннан ул чалбары белән шакмаклы кофтасын таба алмыйча интекте. Җәйге айсыз төннең йомшак караңгылыгы да шымлы тоелды. Ләкин шулай да күңел яхшыга өметләнә. Боз күзле, озын буйлы егет тә, читтәнрәк атлап барган ыспай гәүдәле, йомшак тавышлы капитан да ниндидер уен уйныйлар, шаярталар кебек иде. Бүлмәләренә барып керүгә көлеп җибәрерләр, гафу үтенерләр. Шулай булырга тиеш иде. Милиция бүлеге квартал эчендәге бер катлы бинага урнашкан икән. Элек ул азык-төлек кибете иде. Горбачев эчүчелеккә каршы көрәш ачып, аракы талонга сатылган чорда аның ишеге төбендә Идел буе чират төзелә. Эчендә ызгыш, талаш куба торган иде. Бер заман прилавка алдына түшәмгә тоташтырып, сырлы калын тимер чыбыктан рәшәткә ясап куйдылар. Сәриянең андыйны төрмә турындагы киноларда гына күргәне бар. Нервлары чамасыз какшаган сатучы хатыннар шишәләрне алучыларга читлекнең тишекләре аша суза торган иткәннәр иде. Җәйге каникул вакытында апасына кунакка килгән авыл кызы Сәрия гаиләгә тиешле 3 айлык эчемлек нормасын күтәрешеп кайтырга дип апасына ияреп баргач күрде бу хикмәтләрне. Күрде һәм кыты очты. Бу хәтлене без үзебез эчә икән дип уйлый күрмә тагын, диде Сәгъдия.
шылтыр-шылтыр шише тулы сумкаларны күтәреп кайтканда. Сыйык валюта дип атала ул. Акчадан кыйбат йөри. Машина ялласаң да, слесарь чакырсаң да шуны сорыйлар. Шише белән түләсәң тиз эшлиләр, арзанга да төшә. Менә хәзер караңгыда каралып утырган бинага якынлашкач, Сәриянең хәтерендәге шул ямсыз хатирәләр кузгалып, күңелдәге шомны тагы да көчәйтте. Һәр адәм баласы тәкъдиренә язылганны кичергән кебек, биналарның да үзенә генә хас язмышы була күрәсең. Бу бер катлы кырылма мөгаен бәндәләрнең бәхетсезлегенә торгызылгандыр. Элекке кибеткә милиция кирип урнашкан, прилавкалар алынган, әмма кытсыз рәшәткә үз урынында калган. Аны бераз үзгәрткәннәр генә. Шитлекләргә бүлеп, кирип-чыгып йөрер өчен һәрберсенә ишек ясаганнар. Түшәм астындагы тузан сарган бердән-бер лампочканың сары яктылыгында рәшәткә артындагы мәхбүсләр шәйләнде. Әйе, шитлекләрдән куллары белән тимер чыбыкка ябышып, 4 үсмер Сәриягә текәлделәр. Һәм ул барган җиреннән сөртенгәндәй туктап калды. Уртадагы шитлектән аңа апасы Сәгъдиянең улы Газим тарсаеп карап тора иде. Ничек монда килеп эләккән? Һәм туктале. Кара чәче кай арада муенына салынып, колакларын капларлык булып җиткән. Каян килгән аңа бу кирле тельняшка? Барыннан да бигрәк, ничек булай ябыккансың әле ул? Иңнәре тар, борыны очлаеп чыккан шикелле. Син каян килеп чыктың монда? Бу сорау тел очында туктап калды. Чөнки Сәриянең карашы малайның уң як ирен читендәге түгәрәк кара миңенә килеп төртелде. Бик таныш миң. Гамил җизнинең битендә, нәкъ шул урында шикрәеп тора. Һәм Газимнең андый миңе юк ләбаса. Аннары тагын шунысы. Бу малайның күз карашы чит, усал, нәрсәгәдер үчле сыман. Газим энекәш Сәрия апасына булай карарга тиеш түгел. Үсмернең йөзендә сәерсенү, гаҗәпләнү чагылды. Аның янындагы буйга шактый калку, симез чырайлы, киң җилкәле егет авызын йырды да: "Нәрсә, мамаша? Монда керәсең киләме әллә?" дип сорады. "Командир, ачыгыз ишекне. Апакайның безнең белән бергә буласы килә." "Тыныңны чыгарма", диде аңа яшел күзле. "Ә сез гражданка бирегә узыгыз." Кирле ишек артындагы кысан бүлмә тәмәке төтененә сосыган. Таушалган өстәл урындык. Түшәм астында шәрә лампочка. Кырыс карашлы егет өстәл артына кирип утырды да, кәгазь каләм алып, Сәриягә сораулар бирә башлады. Исем, фамилия, туган елың, кайда яшисең? Бүгенге хәлләр турында ни әйтә аласың? Сәриянең теле нидер әйтте, ә уйлары бөтенләй башкада иде. Теге малай, кем ул? Монда ничек килеп эләккән? Ләкин ни өчендер бу хакта сорап та булмый иде. Тәртип бозучылар, урлаучы үтерүчеләр белән эш итәргә күнеккән салкын карашлы бу егет аны аңламас. Аха, синең шушындый адәм актыклары белән дә уртаклыгың бармы ни әле дип бәйләнер. Әнә, аш бүлмәсендәге пычакка Гамилнең каны йыккан дип чын-чынлап ышана бугай бит ул. Менә ниһаять, егет 2 бит кәгазьне язып тутырды, һәр битнең астына Сәриядән кул куйдырды. Аннары зур эш башкаргандай авыр сулап, урыныннан кузгалды. Бу очракта бик урынлы, бик табигый тыелган, күптән көтелгән, инде китсәгез дә була дигән сүзләрне әйтергә ни өчендер ашыкмады. Алар коридорга чыкканда, капитан анда тора иде. "Моны шушында урнаштырып торыйк мәллә", диде яшел күзле буш шитлеккә таба баш кагып. "Кемне моны? Кая шушында?" Монда килеп эләккән бәндәләр өстеннән чиксез кыдрәткә ия булган бу адәм Сәрияне шитлеккә бикләп кую турында сөйли түгелме соң? Һәм ябар да, берни эшли алмассың. Бәлки, карышырга, дуларга, кычкырга кирәктер. Әмма шитлектән кирфек тә какмый текәлгән миңле малайның таныш та, чит тә карашыннан уйлар буталды. Әйтәсе сүзләр тамак төбенә укмашкан, тел кибеп, аңкауга ябышкан иде. Бу заманда күп нәрсәләр танымаслык булып үзгәрде. Калалар да, салалар да мантыды, киңәйде, бетәйде. Тик хастаханәләр генә күп очракта үзләренең ярты гасыр элекке рәвешендә калды. Шул ук буявы кыршылган диварлар, ярылган идәннәр, ярым караңгылык, тыгынлык, кысанлык.
Һәр почмагыннан шыксызлык, үзенә бер ямансулык бөркелеп торган биек, киң коридорга барып кергәч, ике якка сузылган ятакларда кайсы яткан, кайсы башын иеп утырган, кайсының аягы, кайсының кулы гипска катырып, марлига уралган хасталарны күргәч, Гамилнең башына шундый бер уй килде. Бөтен дөнья сугышы елларында да шушылай булгандыр. Әллә соң хастаханәләр өчен ул сугыш һаман бетмәде микәнни әле? Аны җитәкләп операция бүлмәсенә алып кирип киттеләр. Монда да тыгызлык икән. Ике агдивар янында ике өстәл. Уңында бер ир ята, янында ак халатлы ике кеше мәш килә. Күрәсең, операция ясыйлар. Икенчесеннән берәүне әле генә күтәреп алып, ятак арбага салдылар да Гамилгә шунда ятырга куштылар. Табипның битлек өстеннән күренеп торган күзләрендә талчыкканлык чагыла. Шал кергән йөнтәс кашлары җыерылган иде. Һәммә зур кулының юан бармаклары тәнгә җылы һәм йомшак ныклык белән урынды. Ни аяныч, адәм балаларының йөрәк яраларын дәвалый торган бу табип шушындый фәкыйрьлектә, кешене кимсетә, кичрәйтә торган мөхиттә эшләргә дучар ителгән иде. Бәхетең бар икән, диде ул җиңел сулап. Әз генә катырак төртеп, 2-3 сантиметрга тирәнрәк кертсәләр, ярырга туры киләчәк иде сине. Ә бәлки, бу өстәлдә түгел, башка бүтән җирдә ярырлар иде. Врачның әйткәннәре бераздан гына аңга барып иреште. Ничек була инде бу? Тып-тыныч кына, тигез җирдән барганда, һич кем белән бер нинди алыш бирешең булмаганда, үтереп ташлаулары ихтимал микәнни? Пычак төртүченең кул астына атас дип кычкырмаган булсалар, бу минутта ул моргта ятар иде. Патологоанатом аның эшен актарыр иде микәнни? Ярага 4 җый салганнан соң, табип талчыккан чырайына елмаю галәмәте чыгарып, туйга кадәр төзәлер диде. Бер аратна биредә ял итәрсез дә, шуның белән үтәр. Доктор, алай куркыныч нәрсә булмагач, хәзер үк китсәм дә ярыйдыр бит. Табипның чырайыннан елмаю галәмәтләре шундук кыйылып төште. Кашлары тагы да куйырып киткәндәй булды. Йөрәк туры бит ул. Андый нәрсә белән шаярырга ярыймыни? Аллага шөкер, ана кылыгыз да, әйбәтләп ял итегез. Аңлагыз, мин монда ята алмыйм. Сез дә мине аңлагыз. Әгәр сезнең белән бер хәл булса, үзем җавап бирермен. Мин расписка бирәм. Расписканы монда килеп кергәнче милицияга бирергә кирәк иде. Ә хәзер җаваплылык миндә, чөнки мин операция ясадым. Әгәр бер хәл булса, сез мине 2 дә уйламыйча судка бирәчәксез. Судка? Минме? Я хатыныгыз, туганыгыз. Сез 7 көн минем күзәтү астында булырга тиеш. 7 көн. Хәзер мин дежур медсестраны да, каравылчыны да кисәтәм. Урыныгыздан кузгаласы булмагыз. Таптылар моды. Телевизордан әллә нәрсәләр карыйлар да, малай шалай кебек шундагыны кабатламакчылар. Сестра, бу ауруга спазган белән димедрол инъекциясе бирегез. Хирургия бүлегендә урын юк икән. Гамилне иртәнгәчә дип, янәшәдәге травматология бүлегенең коридорына кизү торучы шәфкать туташының өстәле янындагы диванга чыгарып урнаштырдылар. Сәриянең халаты ярап куйды, хастаханәгә килешеп тора. Өсенә алыштырам дип мәшәкатьләнәсе юк. Хәер, соң иде бит инде. Кием салымны кайгыртучы күптән китеп барган. Әйберләрегезне яныгызга куеп торыгыз. Иртән тапшырырсыз, диде шәфкать туташы. Гамил чалбары белән сандалиен бергә төреп, мендәр астына тыкты да, чалкан ятып, хлор исе сеңгән җәймәне иягенә хәтле тартты. Төн уртасы узган. Хастаханә сагаюлы, сызланулы тынлыкка уйган. Почмакта берәүнең аягын күтәртеп беркетеп куйганнар. Икенчесенең беләк астына таяк куеп, алга тартырып бәйләгәннәр. Ул чалкан гына ята ала. Инде һич чыдар әмәле калмаса торып утыра. Шәфкать туташы кәгазьләр яткан өстәлдәге лампасын сүндереп тә тормыйча, каршыдагы ординаторской дип язылган ишек артына кирип китте. Кире чыкмады. Шунда ширим итеп алырга булгандыр күрәсең, дип уйлады Гамил. Аның да күзе эленде. Тик онытылып китүе генә булды, кинәт колагында атас дигән тавыш яңгырады.
Урамда кеше талаучылар гына түгел, Гамилгә дә бирелгән кисәтү кебек иде ул. Атас, Гамил, атас. Җәрәхәтле тәннең сызлануларын оныттырып сискәндерде. Йөрәккә бәрде бу тавыш. Бушым шул кадәр көчле иде ки, ул балдызына китергән көйсезлекләр турында уйлый да алмады. Аның өчен бу минутларда дөньяда фәкать бер генә кеше, атас дип кычкырган тавыш иясе генә бар иде. Аның улы Газим генә. Әйе, бу тавыш һичшиксез аныкы иде. Атас дип талаучыларга, атасына пычак кадаучыларга ул кычкырды. Әдәм баласының тышкы кыяфәте башкага охшау ихтимал, әмма тавышлар охшаш була алмый диләр. Охшаса да, кече малай һәр яктан әтисенә, Гамилгә генә охшаячак. Яше 13-кә җитеп, үзе үзгәреп биегәя башлагач, бу бигрәктән нык сизелә. Һәм Гамил моның белән бик горурлана да. Улларының бусы башы күзе белән дә, йөреш-торышы белән дә атасының дәвамы. Шуңа күрә «эх» дигән сүзе дә җылы, назлы нур чаткысы булып җанны иркәләп уза. Әйтеп аңлатып булмый торган нечкә төсмерләре бар аның. Моны Гамил үзе генә сиземли һәм башка берәү белән һич тә буташтыра алмый. Атас дип шиксез аның улы кычкырды. Тик ничек ул монда килеп чыккан? Нишләп бандитларны кисәтә? Өйдә булырга тиеш бит ул. Шалтыратырга иде. Бирдә телефон бардыр да барын, тик кайда? Мондый урыннарда телефонны врачлар өчен генә диләр. Хасталарны якын җибәрмиләр. Шунысы да бар бит әле. Ул кулындагы сәгатькә күз салды. Сәгатьнең пыяласы ватылган, уклары кәкрәйгән. Йөрми. Борылып баш очындагы тәрәзәгә карады. Анда сыйык яктылык саркы иде. Кайчан көн килер дә, кайчан кояш чыгар икән. Капитан чыннан да мәрхәмәтле адәм булып чыкты. Яшел күзле оперативникның Сәриягә ишарәләп, моны шушында гына урнаштырып торыйк мәллә дигән соравына, кирәкми, өенә кайтсын диде. Сәрия кайтып кергәндә телефон шалтырый иде. Тик ул трубканы алып өлгермәде. Мәгәен аланлыктан Сәгъди апасы булгандыр. Һәммә Сәрия аңа шалтыратырга ашыкмады. Өстен алыштырып, газга чәйнек куйды, суыткычтан анымын алды. Үзе уйларын тәртипкә китерергә тырышты. Иңлек, әлбәттә, апасын уйлады. Һәм аның күңелен кызгану хисе биләп алды. Сәгъдияне бик ярата ул. Гамилгә кияүгә чыгып кына бәхетсез булды. Авыр тормышка дучар ителде дип исәпли иде. Һәм бүгенге хәлләр аның бу фикерен тагы да ныгыта иде шикелле. Монда килеп, кайрада хулиганнар белән бәйләнгән дә ни өчен сугышып канга баткан. Һәм ник дөресен әйтми, ни дип милицияның башын катыра. Аның аркасында Сәрияне читлеккә ябып куя яздылар. Шуны да уйламый хайван. Гамилнең каршыга басып, алгы тимер тешләрен ялтыратып, балдызым, ялгызым дип, күзләрен шаян кысып тору исенә төшкәч, Сәрия үз алдына төкереп куйды. Тфу! Апасын үзенә караткан гына җитмәгән, сеңлесенә ниндидер киная ясагандай итә тагын. Үзенең берәр кызыгыр җире булса икән ичмасам, ни чибәрлеге, ни байлыгы, тынгысыз тагын үзе. Сугыш чукмары икәнлеге авызын ачуга ялтырап күренеп тора. Өске эч тишендә күсәк белән кыйдылар бит аның. Хәзер менә йөрәк турына пычак кадаганнар. Апага ни дияргә инде? Төн уртасында кайнар кофе эчеп утырган Сәрия апасы белән сөйләшми торып йокларга ята алмаячагын аңлый иде. Туктале. Башта хастаханәгә шалтыратырга кирәк. Ярасы тирәнме? Операция ясаганнармы? Хәле ничек, шуны белергә. Аннары инде апага ни әйтәсен уйларга була. Күңелендә Гамилне кызгану хисе булмаса да, аның ярасы өстәгенә икәнен, җый генә салганнарын белгәч, Сәрия җиңел сулап куйды. Аннары апасына шалтыратып, шаяргандай җиңел сөйләште. Әйе, йыгылган, бәрелгән. Юк, бер җирдә сынмаган. Бер тештән тиресе генә суелып киткән. Врач белән бик яхшылап сөйләштем, диде ул. Җый салырга туры килгән икән. Шушында гына кунсын, иртән карармын да чыгарырмын, диде врач. Төн уртасында йөрү җайсыз бит инде. Жизни сиңа борчылмасын дип әйтергә кушты. Килеп нитеп йөрмәсен.
иртәгә үзем кайтырмын диде. Соңыннан кинәт кенә җизнәсенең ялынышын исенә төшереп, Газим өйдәме дип сорады Сәрия. Һәм тавышы үзгәреп киткәнне үзе дә сизми калды. Күз алдыннан милициядәге малайның шәүләсе чагылып узгандай булды. Өйдә булмый кая булсын, диде теге баштан Сәгъдия сәерсенеп. Күптән йоклыйлар инде. Эш күп бит, арыйлар. Сәгъдия һәр вакыт шулай алар дип, ике улын бергә кушып сөйләшә. Газим нәрсәгә сиңа дип сорады ул. Булай гына, кайчакта бергә киләләр иде. Бүген юк, шуңа сорауым. Гел генә атасына тагылып йөри алмый? Өйдә дә эшләре бар. Бу сөйләшү Сәриянең тәмам хәлен алды. Ялганларга яратмый иде ул. Ләкин менә кайчакта кемгәдер яхшылык теләсәң, чын дөресен әйтүдән тыелырга туры килә. Бигрәк тә Сәгъдиянең тормышында дөреслектән тайпылу ниндидер хатамы, гөнаһмы, әйтергә ярамаган нәрсәдер бар кебек. Һәм бу гаиләнең тормышын күләгәли кебек иде. Ул күләгә вакыт-вакыт Сәриянең дә күңеленә төшә иде шикелле. Бу төнне аның күзенә йокы кермәде. Ул апасы турында уйлады. Бәхетле булырга тиеш иде аның апасы Сәгъдия. Уйнап көлеп, җырлап биеп, башкаларның сокланулы карашында кыенып, рәхәт җиңел яшәргә тиеш иде. Аның моңа бөтен мөмкинлекләре дә бар иде. Авыл мәктәбен тәмамлап, тәтешкә бухгалтерлар курсына укырга кергәч тә, аннан: "Син нишләп монда йөрисең? Нигә театр училищесына кермисең? Артистка булырга кирәк сиңа" дигәннәр. Андагы буйсын, үзенә бер мәхәббәт затлылык, иңнәренә иелеп төшкән куе кара чәч тулкыннары, бераз озын чага уелган күлемсәр кара күзләр, тулы иреннәр арасыннан балкып торган инҗе тешләр. Ни өчендер чибәрлек ике кыз туганның өлкәненә мулрак бирелгән. Дөрес, Сәриядә дә бар ул кара чәч, кара күз, төз буйсын. Ләкин апасы янында ул ничектер гадәтиерәк, уртачарак, бик үк күзгә ташланмый торган булып кала. Бәлки, бу Сәгъдиянең эченнән бер килгән яктылыктан киләдер. Үзенә бер рухи бөтенлек, күңел хөрлеге бар анда. Турысын әйтә торган һәм үз сүзен итә торган кеше ул. Биек күтәрелеп киң мәйданда балкырга тиеш иде ул. Әмма еракларга очар өчен яратылган аккош йорт казы тормышын сайлады. Канатларын ныгып, оясыннан китәр чак җиткәч, бер җилпенеп алды да Гайнуллиннар турына барып төште. Капкадан ук кирип китте һәм шушы Гамил кочагына сеңде. Шуның белән юкка да чыкты дияргә була. Матурлыгының, тирә-юньгә сирпелеп торган тылсымлы яктылыгының, уңганлыгының әҗерен күрмәде. Кем ул хәзер? Гап-гади бер авыл хатыны. Иртән торып сыер имиенә ябыша. Көндез колхоз идарәсендә баш күтәрми саннар чүпләп, миен черетә, ничә гектар җир сөрелеп, ничә литр сөт савылганын саный. Аннары кайтып ике малайның маңкасын сөртә, тамагын туйдыра, киемен юа. Шуңа өстәп ирен кили. Ягъни шушы тимер тешле, йырык авызлы Гамилне. Менә сиңа сәхнә күрке булырлык чибәр кызның язмышы. Шунысы үкенечле. Бу язмышка үзен үзе дучар итте ул. Алдан ук шулай планлаштырды. Егет армия хезмәтен бетереп кайтуга, ул монда укуын тәмамлап авылга ярашлы һөнәр алып куя имеш. Берәү булса, аралар ерагайгач, күзен бераз ачып, көзгегә текәлебрәк карар иде. Аннары тегенең армиядә солдат шинеле киеп, погон тагып төшкән карточкасына чагыштырыр иде дә, уйланыр иде. Ул уйлый белмәде. Биргән вәгъдәсендә торды. Жүләр. Артыңнан җанын бирердәй булып Зөфәр йөргәндә Гамилгә карыйлармыни? Аның белән вәгъдәләшәләр димени? Бөтен урамны дер селкетеп тоткан туры муенлы, җирән бөдрәле Зөфәрдән дә шәпне табып буламыни? Мәктәптә укыган чагында ук йөри башлады ул Сәгъдия артыннан. Апаңа әйтәле, кояш байыгач су буена төшсен дип, Сәрия аркылы чакырган чаклары да булды. Тик Сәгъдия тешләрен җимелдәтеп көләгенә иде. Бар чыгып әйт, чакырган бер җиргә баручы түгел мин, көтеп мәшәкатьләнмәсен дип әйтте апа диген. Ләкин Зөфәр дә үз дигәненнән алай гына чигенә торганнардан түгел.
Авылда Сәгъдиягә якын килгән кеше минем белән эш итәчәк дип сүз таратты. Аның белән санашмыйча кызны озатып йөргән Гамилнең авызын кара канга батырып тешен кыйды. Шуннан соң да акылга утырмады Сәгъдия. Мин ана белән түгел, сөзештә җиңгән ата беләнныкы булырга. Үзем теләгәнне үзем сайлыйм диде. Дөрес сайладымы соң? Хәзерге вакытта Гамил кайда да, Зөфәр кайда. Егетнең җирән бөдрәле башы әледән-әле телевизорда балкып чыга. Казаннан да күрсәтәләр, Мәскәүдән дә. Заводлары, фирмалары, кибетләре бар. Хәтта Мәскәүнең Кызыл мәйданына да киоск илтеп бастырган диләр. Таллыда да, Казанда да бик шәп йортлар сатып алган икән. Харап модный киенгән шикерткәдәй нечкә билле хатынының озын тырнаклары шәп шәмәхәгә буялып, алтын бөрчекләр белән чуарланган. Сыер имие генә түгел, идән чүпрәге дә тотканы юктыр мөгаен. Ул ике кызы тагын, өлкәне, 13-дә тулмас борын, илгә танылды. Чөнки әледән-әле телевизорда күренә. Күз яун алырлык күлмәкләр киеп, боргаланып, сыргаланып җырлый. Зөфәр заман биргән мөмкинлекләрне бик оста файдалана белде. Һәр яңа законны тиз эләктереп алды. Күпләр совет сеңдергән, безнең илдә һәр өлкәдә тигезлек, гаделлек, дәүләт милке, халык байлыгы дигән сафсаталардан арына алмый мингрәп йөргәндә, ул мөмкин булган һәр нәрсәгә барып ябышты һәм үзенә таба тартты. Бер заман кооперативларга кредит бирү турында закон чыкты. Аны алу өчен әлбәттә танышлык, җаен белү кирәк иде. Зөфәр танышларны булдырды. Булганын җайлады, майлады, кредитлар алынды. Кире түләр чак җиткәнче акчалар кытырып, бурычлар юкка чыкты. Тик шул кредит бәрабәренә төзелгән биналар, сатып алынган товарлар торып калды. КамАЗлар белән сату итү мөмкинлеге туды. Бер эш куар берләшеп, машиналарны заводтан арзан хакка алып, калмык далаларына яхшы атлар бәрабәренә озаттылар. Аргамакларны исә Мәскәүгә илтеп саттылар. Ат җанлы байлар анда да җитәрлек икән. Инде бу эшнең сосысы таралган иде. Аракы сату бик файдалы булып китте. Аннары халыктан ваучер дигән кәгазьләрне ипилек акчага яисә бер ярты хакына җыеп, шулар бәрабәренә зур-зур завод-фабрикаларга хуҗа булу җае чыкты. Зөфәр бу мөмкинлекләрне дә ычкындырмады. Хәзер кайсы аңа сокланып тоймый, рәхмәт укый. Бәгъзеләре артыннан каһәрләп кала. Ә менә Сәриянең тимер тешле җизнәсе мондый яшәү рәвешен кабул итә алмаучылардан иде. Кинәт ишәеп киткән, булганчык елларда дәүләтне талаган, гомум халык милкенә хуҗа булган намуссыз кешеләр дип карый иде ул андыйларга. Һәм бик якын кешеләр белән бу хакта сөйләшкәндә, элекке классташын Сосы Көзән дип атый иде. Авылга кайткач, бер иртәне Сосы Көзәнне Аккашның сыртында күргән иде Сәрия. Бичара мал ни эшләргә белми тыпырчына, әнә ни йортлашның исе дә китми. Кеше кергәнен күргәч кенә ялт итеп сикереп төште дә кайсыдыр ярыкка кирип гаип булды. Ә нәрсәсе начар? Көзән кимерер өчен, ат эшләр өчен яратылган. Арбага җигелгән ат булып яшәү бик яхшы мәллә дип уйлый Сәрия. Зөфәрне я аның кызын телевизордан күргән сайын җизнәсенә ачуы кабара аның. Гамил булмаса, хәзерге вакытта Grand Cherokee дигән йылтырауык зур машинага Сәгъдия апа утырып йөрер иде. Шәһәрдәге коттеджыннан авылга кунакка кайткан чакларында көмеш бөрчекле озын шәмәхә тырнаклары белән күрше күләнне шаккаттырыр иде. Бәлки, телевидение тирәсендә дә йылышып китәр иде. Сеңлесенә дә яхшылыгы тими калмас иде. Һәр нәрсәдән файдалана белә Зөфәр. Законнан да, законсызлыктан да, тәртиптән дә, тәртипсезлектән дә. Менә нинди кешене сайларга кирәк гомер юлдашы итеп. Дөрес, Гамил дә нәрсәдер майтарырга тырышып карады. Читтән торып институтка керде, Таллыга килеп заводта мастер булып эшли башлады. Шушы бер бүлмәле фатирны алды. Ләкин бер заман тыныч тормыш аланын тузанга күмеп, кыргый ат көтүе чабып килеп кергәндәй булды. Зөфәр ишеләр аларның ялына ябышып, сыртына менеп атланды. Күпләр исә тояк астыннан бөркелгән тузанга тынчылып егылып калды. Берәүләр заводта эшләнеп чыккан машиналарны бер алып, бер сатып, мал туплады.
икенчеләр айлык эш хакы ала алмыйча тилмерде. Ахыр чиктә дистәләгән кешеләр моңарчы күрмәенчә байыды, меңәрләгән эшчеләр исә бер нәрсәсез, хәтта эшсез калып урамга чыгарып җибәрелде. Гамил һәм заводның бухгалтериясендә эшләгән Сәгъдия соңгылары арасында калдылар. Бар байлыклары берсе җирән чәчле, берсе кара ике малай. Илкәне озынча ак чырайлы Җәмил баштан ук сәламәтлеккә туймады тагын. Уйлар балаларга барып тоташкач, Сәриянең хәтеренә кылт итеп милиция читлегендәге малай килеп басты. Таш Газим инде. Тик арык. Һәм ирен читендә сул якта түгәрәк миңе бар. Анысы нәкъ Гамилдәге төсле. Нинди малай ул? Кем баласы? Әллә соң гомере буе хатынын Зөфәрдән көнләгән Гамил үзе читкә сугылгалады микән? Булыр да. Ирләргә ышаналар димени. Сәрия күптән инде балик булган, яше 25-кә җиткән. Ирләрнең нинди азгын икәнен чамалый. Нишләргә? Сәгъдиягә әйтергәме бу хакта юкмы? Сәрия бу сорауга җавап таба алмады. Ул аяк тавышларыннан ойнап китте. Сискәнеп калды. Терсәгенә таянып борылып карады. Коридорның аргы башыннан икәү килә. Берсе ак халатлысы Гамилне караган табиб, икенчесе бая фатирга килгән милиция капитаны иде. Култык астына калын кара папка кыстырган. Ординаторский бүлмәсеннән чәчләрен төзәткәләп шәфкать туташы килеп чыкты. Бирегез әле, сестра, бу авыруның тарихын, диде табиб. Хәзер, шуны гына тутырып утыра идем. Ә сез, больной, ятыгыз да күкрәк турыгызны ачыгыз. Табиб Гамилнең пластыр ябыштырылган түшенә ишарәләде. Күрдегезме, диде. Нәкъ йөрәк турында. Кабырга арасына ук кергән. Тагын 2-3 сантиметрга тирәнрәк үтсә, тормыш өчен куркыныч җәрәхәт булыр идеме, дип сорады капитан. Ахырын әйтүе дә кыен булыр иде. Димәк, бу очракта тормыш өчен куркыныч җәрәхәт турында сүз алып барып була. Әйтәмиш, тагын аз гына тирәнгәрәк кергән булса, димәк, кемдер кадаган. Зыян күрүче кесәсендәге пәкесенә ялгыш кадалып, шушындый җәрәхәт ясый аламы? Кеше көлдермәгез, диде табиб. Мин сезгә әйтәсен әйттем. Кирәк булса эксперт чакырыгыз. Мине көтәләр анда. Аның китәргә борылганын күреп, Гамил тагын калкынды. Доктор, өйгә шалтыратырга мөмкин булмас микән? Борчылалардыр анда. Үзләре шалтыраттылар инде. Куркыныч нәрсә юк икәнен белделәр, диде табиб, һәм авыр атлап китеп тә барды. Ә малайлар, Газим, аның турында әйтмәделәрме? Ишеннән ургылган бу сорауны Гамил тел очында туктатып калды. Анысын табибка кем әйтсен? Капитан шәфкать туташына борылды. Урындык бармы сезнең монда? Рәхим итегез. Хатын үз урындыгын тәкъдим итте дә кире бүлмәгә кереп китте. Капитан урындыкка иркенләп утырды. Фуражкасын өстәлдәге кәгазьләр өстенә куйды да чигә турына шал кергән кыска кара чәчләрен сыпырып алды. Аннары пинжәгенең төймәләрен ычкындырып, кара папкасын тезенә җәеп салды. Түгәрәк чырае шыма, калынча иреннәре алланып тора. Яшькә Гамил белән бер чама, 35ләр тирәсе булса кирәк. Таныш булыйк, мин участковый, диде ул, Фәхриев Ринат Фәритович. Гайнуллин Гамил Нәбиулла улы. Юкка борчылып йөрисез түгелме? Нишлисең? Кайчакта шулай туры килә. Ну, зарар күргән гражданин, диде капитан ничектер үз якын итеп йомшак тавыш белән. Гариза язабызмы? Нәрсә турында? Милицияга гариза язырлык берни дә булмадымы ни? Төнлә сезгә һөҗүм итмәделәр, таламадылар дамы? Гамил шалкан ятып карашын түшәмгә төбәде. Кызганыч. Бу юлы ул хуштан язган булып кылана алмый иде. Табиб монда гына. Талауын таладылар ансы. Бумажник юкка чыккан. Эчендәге 2000 сум акча документлар белән бергә. Яныгызда документларыгыз бармы? Бу кеше аның уйларын укып утыра иде инде әллә. Үзем белән түгел, дип мыгырдады Гамил. Ә кайда? Бераз тынлыктан соң Гамилнең дәшмәвен күреп, капитан дәвам итте. 796 номерлы газель сезнекеме? Минеке. Ә правагыз кая? Паспортыгыз?
Башка документларыгыз? Бумажнигым йыгылган җирдә төшеп калган ахрысы. Башым бәрелгән бит, сизмәгәнмен. Тигез җирдән барганда нишләп йыгылдыгыз соң сез? Поребрик кабындым. Кайсы поребрик инде ул? Шунда газель янында. Пәкегез кая? Нинди пәке? Капитанның туры калын кашлары астындагы кысык күзләре тагын да кысылып китте. Ялтырап куйды. Анысы да шунда төшкәндер инде дип мыгырдады Гамил. Капитан папкасыннан паспорт, права, вак-төяк кәгазьләр алды. Буларны таныйсызмы? Шушылар инде минекеләр. Бумажнигыгызда тагын нәрсәләр бар иде? Гамил хәтерен барларга тырышкандай күзләрен йомды. Акча турында әйтергәме юкмы? Әйтсәң, һич шиксез теге малайларга бәйләнәчәкләр. Атас дип кычкырганына да тотып алсалар. Юк, башка әйбер юк иде. Акча да юк идеме? Юк, ниндидер тиеннәр генә бар иде, кыелып калгандыр. Беләсезме, без сезнең документларны каян табып алдык? Бәлки, өйгә кергәндә ишек алдына төшеп калгандыр. Төгәл генә хәтерләмим, әйтәм бит, башым... Юк шул, сез әйткән җирдән түгел. 2 квартал арырак, бер төркем малай сезнең ишек алдыннан атылып чыктылар да, бездән качып чаба башладылар. Кытыла алмасларын белгәч, буларны куак арасына тымырдылар. Ну, бәлки урамнан тапкан булганнардыр. Гамил башын читкә бырды. Малайларның берсе сезнең үз улыгыз дигәнне көтте ул. Шуңа күрә сез аларны яклап калырга маташасыз да. Димәк, сезгә кагылучы булмады. Юк. Карагыз әле. Буларның берәрсен таныйсызмы? Капитан папкасыннан берничә фоторәсем чыгарды. Һәммәсендә үсмер малайлар. Алгы яктан һәм яннан төшерелгән, ягъни фас һәм профиль. Җинаятчыларны рәсемгә шулай төшерәләр. Арада тельняшка кигән, маңгаен куе чәч каплаган, сул як ирен читендә миң шикрәеп торганын күргәч, Гамилнең кулы калтыранып куйды. Гамил армиядә артиллерист иде. Хезмәтен тәмамлагач, авылга химмәт фуражка белән шәп каешкына алып кайтты. Уллары кайчакта шуларны бер-берсеннән тарткалап алып кия. Бу тельняшка Газимгә каян килгән? Чәче нишләп булай җитү күренә? Сиңа озын чәч килешми дип еш кистереп торалар бит югыйсә. Күз карашы тагын, гадәттәге үз сүзлелек, үҗәтлек астыннан бу нинди катылык, салкынлык бәреп чыккан. Кем бу? Дип сорады Гамил, тавышы калтыранганын сиздермәскә тырышып. Капитан сурәтнең арткы ягын әйләндереп карады. Харитонов Макар Геннадьевич бу. Харитонов дисезме? Сез Харитоновларны беләсезме әллә? Таныш кебек. Бәлки, сез шул таныш булганга аны йылып калмакчыдыр. Мин һич кемне күрмәдем. Сөрлегеп йыгылдым, аңлыйсызмы? Баш белән ташка. Анда үтеп-сүтеп йөргәннәр булгандыр. Шулай әйле-шәйле сүз керәштереп утырганнан соң, капитан урыныннан кузгалды. Ачы көлемсерәп башын чайкады. Аңламассың безнең халыкны. Күрә торып талаучыларны, кыйнаучыларны яклыйлар. Үзләре җинаятьчелек арта бара дип милицияне гаеплиләр. Шушы малай шалайдан куркасызмы әллә? Курыкмагыз. Булары азу ярган рецидивистлар түгел әле. Төрмә юлларын таптап өлгермәгәннәр. Олы юлга чыгып, кеше таларга өйрәнеп кенә киләләр. Документларны бирегез, диде Гамил аның сүзен бүлеп. Юк шул әле, диде капитан йомшак кына. Бераз сабыр итәргә туры килер. Безгә иртәгә чаклы теге малайлар белән мәсьәләне хәл итәргә кирәк. Чыгарыргамы, юкмы? Гамил сискәнеп калкынды. Алар ябылудамы ни? Башларыннан сыйпаргамы әллә? Сезнең кәгазьләрнең вещдок булып чыгуы ихтимал. Вещдок? Әйе, шул вещдок. Бер төркем гражданнарның үзара берләшеп, алдан сүз куешып талау нияте белән кешегә һөҗүм итүе, пычак белән авыр тән җәрәхәтләре ясавы һәм шәхси милкен тартып алуы. Бандитизм һәм разбой кылганнарының әҗирен алырга тиешләр. Кеше үтергәннәрен көтәргә мәллә. Балик булмасалардамы? Андыларның ата-аналары җавапка тартылыр. Кемне үстергәннәрен белеп торсыннар. Сез ни сәбәптәндер аларны якларга маташасыз? Моны да ачыкламый булмый.
Әгәр безнең белән элемтәгә керергә ниятләсәгез, яки берәр нәрсә исегезгә төшсә, шундук шалтыратыгыз, я килегез. Менә сезгә телефон, менә адрес. Аның киткәнен сизенеп, ахыры шәфкать туташы бүлмәдән чыкты. Әгәр теләсәгез, мин сезгә тагын бер укол ясыйм. Спазган белән димедрол диде ул. Тынычлап ял итәрсез. Шәфкать туташының даруы ярдәм итмәде. Күзгә йокы кермәде. Атас дигән таныш тавыш колакта чыңлаудан туктамады. Капитан күрсәткән карточкадан гүяки салкын карашлы таныш малай аңа кирфек какмый текәлеп карап тора иде. Кем ул? Бер дусты Гамилнең күзенә карап, дуңгыз тиресе синдә, тиз генә тише алмаслар дип әйткән иде. Борчу мәшәкатьләрне йөрәгенә якын алмый, авырлыкларга бирешми янәсе. Әник бирешеп торсын әле. Улы хәсрәт килгәне юк ләбаса. Тормышы җитү, хатыны шибәр, 2 малае үсеп килә. Заводлар ябылып, иратның шактый көннәр буе урамда булганып ишеп йөрүгә калгач, хәтта кайберәүләр өметсезлеккә бирелеп, үз-үзенә кул салуга җиткән чакта ул бирешмәде. Авылга кайтып урнашты, йорт салды, мал-туар тулы ихата булдырды. Хәтта үзенә күрә бизнес белән дә шөгыльләнә башлады. Кайберәүләр кебек Ельцинны каргап, коммунистларның кире кайтканын көтеп, кул кушырып утырмады. Заман җилләре аны аударып йыгалмады. Әйе, шулай, тыштан караганда. Ләкин тирәнрәк, күңел төпкеленә күз салсаң, анда вакыт-вакыт бәгырне көйдереп ала торган утлы кисәү бар. Була шундый минутлар. Уф дисәң, авыздан ялкын бөркелеп чыгар иде. Уфылдарга ярамый гына, түзәргә туры килә. Ул кисәү бала китергән хәсрәт. Хәер, Гайнуллиннар гаиләсенә бала хәсрәте килгән дисәләр, һич кем ышанмас. 2 малай, Җәмил белән Газим бер тигез үсеп киләләр. Күзгә чүп керткәннәре юк. Бусы өстән караганда. Игътибар белән тикәлебрәк күз салсаң, буйга бер тигез, яшькә дә бер булып тоелган бу икәүне бер туганнар дип кем әйтер? Икесе дә кара чәчле, Гамил белән Сәгъдиядән битен сипкел баскан җирән чәчле Җәмил ничек туган? Бу гаиләне белгән кешенең күңелендә мондый сорау тумый калмыйдыр. Һәркемнең күрер өчен күзе, уйлар өчен башы бар. Адәм башына исә уйларның төрлесе килә. Кайчакта шаян мәзәкләр дә искә төшә. Бер адәмнең хатыны негр тапкан икән дә, врачлар кайсыдыр буында берәр бабагыз я әбиегез негр булгандыр да, шуның төсе нәсел геннарында саклангандыр дип юата икән дип башлана аларның бәгъзеләре. Дөрес, бала тудыру йортында нәни төенчекне Гамилнең кочагына салганда, табиблар аны-моны әйтмәдә итүен. Ни дисеннәр? Сабыйның каш кирфеге бөтенләй юк иде бит. Аңа инде текәлеп кара алмады да. Чөнки чәченнән бигрәк исәнлеге борчый иде. Башка хатыннар тудыру йортыннан атна узуга кайтып киттеләр. Сәгъдия ай буе ятты. Әле сабыйның температурасы төшми, әле имә алмый диделәр. Инде рәтләнгән, авырлыгы да арта башлаган дигәннәр иде. Ләкин ул әтисенә куаныч кына түгел, олы бер башваткычты алып кайтты. Беренче төндә булган хәлләр күңелгә онытылмаска уелып калды. Һәм яшәешнең тәртибен генә түгел, ир белән хатынның мөнәсәбәтен дә үзгәртеп җибәргәндәй итте. Төн уртасында аларны баланың ачыргаланып елаган тавышы уятты. Чистага төрде аны Сәгъдия, имезергә маташты. Кулында тирбәтте, ише белән иңенә салып әрле-бирле йөренде. Юк, туктамый нарасы, кычкыра да кычкыра. Ул бит әйтүе генә ансат. Бала ни кадәр генә газиз булса да, аны ничаклыгына яратсаң да, түзүнең чиге бар. Баштагы 1 сәгатьтә кызганасың, изгәләнәсең. Икенче сәгатендә чарасызлык баса башлый. Башыңны мендәр белән капларга маташасың. Өченче сәгатендә бәгырнең катыланганын тоясың. Чөнки үзәк тамырыңны үтмәс пычак белән бер туктаусыз ышкыгандай бу тавыш хырылдык чинауга әверелә. Аннан ничек тә булса кытыласы килә. Авызына бөке тыгып куясым әллә. Сулышы киселмәслек итеп кенә. Хәер, сулышы булай да киселә түгелме? Йодрык хәтлегенә чырае да, әнә кызаруының ахыр чигенә җитеп, күгәрә үк башлады түгелме? Хырылдау да көчәя, үлә күрмәсен тагын.
Сәгъдия нишләргә белми, ишекне тәрәзәне ачып ташлады. Һава кирсен дип инде. Аннары кинәт туктады да, аракы бир дип кычкырды. Гамил аны аңламады. Нәрсә? Аракы бир дим. Нәрсәгә? Күрмисеңмени, үлә бит, бир. Калтыранган куллар шешә муенындагы чуар кәгазь тасманы сүтә алмый азапланды. Кулак төбендә исә сабыйның хырылдау аша нәзик шинавы һәм Сәгъдиянең карлыккан тавыш белән: "Тизрәк бул инде, нәрсә мыштырдыйсың?" дигәне яңгырап торды. Гамил бармагын канатып тимер капкачны кайыруга Сәгъдия шешәне тартып алды. Әллә бугазыннан шимермәкче инде. Юк икән. Яулык пычмагын йомарлап, шуңа аракы койды да сабыйның авызына каптырды. Анасының күкрәген рәтләп имә алмаган бала йотлыгып шушы сосы чүпрәкне суыра башлады. Гамил аның сулышы тигезләнүен, әкренләп йөзенә нур иңүен күреп, шаккатып басып торды. Ни дигән сүз инде бу? Курыкма, аннан гына зыян булмас. Күрмисеңмени, файдасы тиде диде җиңел сулап Сәгъдия. Һәм талчыккан чырайына йылмаю галәмәте чыгарып, гадәттәге шаянлыгын кайтарырга тырышты. Аннары тулы ак күкрәгенең күгелҗем төймәсен бала авызына терәде. Бер айлык сабыйны хәмер белән дәваларга кем өйрәтте сине дип сорады Гамил. Наил апа, тумас борын башын төзәтергә кирәк булганмы әллә аңа? Каян белим инде, шулай иткәч тынычлана бит әнә. Ни булды сиңа ул роддомда? Берәр төрле ярамаган укол кадамаганнардыр бит. Кычкырма, баланы уятырсың. Чыннан да сабый имеп туйган, әнисенең күкрәк өчен капкан килеш йокыга талган иде. Сәгъдиянең якты сибеп торган ак күкрәге, күзләре йомык сабыйның алланып киткән йөзе, аның сизелер-сизелмәс тигез сулышы Гамилне тынычландырып җибәрде. Шамасыз арылган, йокы килә, 3-4 сәгатьтән кузгалып эшкә чабасы бар иде. Сораулар шул килеш җавапсыз калды. Хәзергә хәтле аларга җавап табылганы юк. Дөньяның мәшәкатьләре күп бит аның, бигрәк тә өйдә яшь бала булганда. Сабыйның кисезлеген башлыча анасы күтәрә. Әти кешегә төнге тынгысызлык кына эләгәләгүен. Ләкин шунысын гына үткәрүдә читен. Хатыннар өчен иң үзәккә үткәне үтмәс пычак, ши утын, йылак бала дигәннәр борынгылар. Гайнуллиннар өендә пычаклар уңайлы, утын ягасы юк. Әмма йылак бала дигән бәхетсезлектән хатынны бер генә ирдә коткара алмый икән шул. Ахыр дәрәҗәдә гаҗизләнгән чакларда шул бер чараны кулланмый булмый иде. Төн көнгә авышкан сәгатьләр җитеп тә, нарасы елаудан туктамаса, инде хәле китеп, тәмам сулышына буыла башласа, тагын теге шешәне ачтылар. Ләкин моны алар мөмкин кадәр сирәк һәм азрак микъдарда кулланырга тырыштылар. Сәгъдия сосы юш чүпрәкне баланың ирненә тигезеп кенә ала да, күкрәгенең очын китереп тори. Аннан сөт тамчылары чәчрәп чыга. Бала чүпрәк исенә алданып, гылкынып суыра башлый. Шулай итеп, малайны начар гадәттән әкренләп биздерделәр. Бу хәлләрне кешегә сөйләп, кемнәндер киңәш сорап та булмый иде кебек. Тик берәр җирдә яшь балалар, аларның сәерлеге турында сүз кузгалса, Гамилнең колаклары тырпая торган булды. Бер заман гәзиттә нәсел тамырын кырыткан хәмер дигән мәкалә күзгә чалынды. Соңгы елларда балаларның шактые зәгыйф булып дөньяга килә. Моның төп сәбәбе эчүчелек. Кайбер сабыйлар күзен ачканчы ук махмырдан интегә башлый дип язылган иде анда. Һәм бала булдырырга ниятләгән ир белән хатынның икесенә дә хәмердән тыелырга кирәк дип катгый кисәтелгән иде. Ләкин Гамил белән Сәгъдия һич тә хәмергә хирыс кешеләр түгел бит. Аларның сабыйына бу афәт каян килеп ябышкансың? Ул гына да түгел. Әкрен мантыды. Яшьтәшләреннән шактый сынга кала торган булып та чыкты ул. Һәммә чүпрәкләре юш кенә түгел, сары таплы. Муенында 6нчы ай җиткәч кенә тота башлады. Анасының сөте артып калуга карамастан, авырлыгы да әкрен артты. Бер көнне Гамил эштән кайтканда, алардан Наил апа утыра иде. Милаем чырайлы, тулы гәүдәле акушерка, элекечә әйтсәң, киндек әбисе. Күрми түзеп булмады диде ул. Ерак араны якын итеп, махсус килергә булдым.
Наилә апа шәһәрнең икенче ягында яши иде. Заманында Таллыда гына түгел, бөтен районда бала табу йорты бердән-бер генә чакта, балаларның күбесен ул кабул итә торган булган. Гамилнең дә, Сәгъдиянең дә кендек әбисе ул. Әниләреннән кала иң якын кешесе. Аны онытырга ярамый. Бик үк еш булмаса да, очрашып, хәлләрне белешеп яшиләр. Дөрес, соңгы елларда шәһәр үсеп, тагын бер бала табу йорты ачылгач, күрешүләр сирәгәйде. Чөнки Наилә апа элек эшләгән җирендә калды. Гамилгә фатирны яңа шәһәрдән бирделәр. Кешене күрүгә үк күңел ярасын ачып салып булмый. Шуңа күрә кичкә авышкан кояш нурлары белән яктыртылган чәй табынында тегене-моны сөйләшеп утырдылар. Син безгә дә әни кебек, безнең балабызга да, диде Гамил. Шулай теләдегез бит. Мин эшләгән җиргә киләсе иттегез, диде Наилә апа. Үзегезнең роддомда да начар булмас иде югыйсә. Күңел сиңа тартты шул, диде гадәтенчә тешләрен ялтыратып Сәгъдия. Бер чынаякны бушатып, Хуҗабикә кунакны икенчесенә кыстый башлагач, Гамил шаярган кебек кенә әйтеп, анда хәзер малайларның тәпиендә югалыйлар икән, диде. Яңа туган сабыйның үзе белән бергәләп, Наиләнең кулындагы чынаягы чайпалып, аклы күлмәгенең итәгенә түгелде. Заман шундый бит, нишләтәсең, заман, диде. Кая, Наилә апа, туз белән ышкыйк, диде Сәгъдия сикереп торып. Аннары су белән юып җибәрербез. Кирәк милә, өйгә кайткач хлор белән. Ул соң бөтен балаларга шулай тиешме? Безгә дә хәмер суырттырган идегезме? Әллә яңа инструкция чыктымы, дип каныкты Гамил. Наилә башын иеп, тастымал белән итәген ышкый, сыек шал бедрәләре генә күренә иде. Андый кагыйдә юк та ул, диде гаепле кеше сыман. Бик күпне күрдек бит инде. Эчкечелек көчәя бара. Кайбер балалар махмыр белән туа. Врачлар ни эшләтергә икәнен белми. Махмыр белән? Безнең баламы? Исерек ата-анадан туган балагына шулай дип тә әйтеп булмый. Бәлки, башка берәр сәбәптәндер. Медицина бик катлаулы бит ул. Кем белеп бетергән? Бәлки, нәселдән берәрсе, диде Наилә, җыерчыклы кулларын угалап, һәм карашын бармакларына текәп тукталып калды. Нәселдән? Дип сорады Гамил. Әллә мине дә тууга шулай сыйлаган идегезме? Наилә ачылып китте. Син бүтәнчә сыйландың. Гел онытасым юк. Кычкыргалап алдың да, бармагыңны кабып сурырга да кирештең. Анаңның күкрәген каптырудан бүтәнчә калмады. Үзеңә тиешлене беренче минуттан ук даулап ала белә идең. Булырдайның туганда ук билгеле. Улыгыз да, менә күрерсез, туп кебек тупырдап үсеп китәр әле. Бишектәге бишкә төрләнә. Аннары йоклап яткан сабыйны юка юрганы өстенән генә сыйпап куйды да, менә, үзен күргәч, җаным тынды, диде. Бәхетенә күрә, бик яхшы гаиләдә үсәчәк. Сез аны аякка бастырырсыз инде. Чын баһадир итәсез. Ул тагын нидер әйтергә тиеш иде. Гамил текәлеп көтте. Ләкин Наилә апа күтәрелеп карамады. Башын аска игән килеш, күңелдән ниндидер бер борчулы билгесезлек калдырып чыгып китте. Коридорның аргы башындагы бүлмә эченнән тынык кына кычкырган тавыш ишетелде. Кемгәдер ярдәм кирәк иде ахырсы. Әмма башын беләкләренә салган шәфкать туташы кыймшанмады. Лампа яктысы астында алтынланган бедрәләре генә яктырып күренә иде. Тавыш бер көчәйде, бер тынып торды. Аннары шакылдата башладылар. Гамил калкына төшеп, шәфкать туташының халат җиңенә урынды. Анда берәрсенең хәле авырайып китмәде микән? Хатын башын калкытып, кирфекләрен угалады. Аңын җыярга тырышты. Бераздан гына кайда икәнен чамалап алды. Ниһаять, салмак хәрәкәт белән кузгалды да аргы башка юнәлде. Гамилнең уй сөреше буталды. Күңелгә аңлап булмый торган авыр бер сагышлы хис бәреп кирде. Ул үткәннәрен уйлап ята. Сызлануы да көчле түгел, чыдарлык. Анда, аргы бүлмәдә, шушы минутта берәрсенең җан тәслим кылуы да ихтимал бит. Больницада кеше үлми тормый. Әҗәлдән дәва юк диләр. Ә менә Наилә апа
ничек кенә булмасын, баланы үлемнән коткарып калган иде мәгәен. Әйткәне дөрескә чыкты. Малай яшьтәшләреннән бераз сыңарыбрак булса да, мантыды, көрәйде, әкренләп һөнәрләрен арттыра барды. Үзе генә түгел, 1 яшькә кече энесе Газим белән бергәләп. Әйе, аларның 2 улы рәттән туды. Күп ирләр моның белән мактаныр иде. Тик олы малайны башкалардан ким итми үстерүнең ничек авыр булганын бер Алла белә дә, Гамил белән Сәгъдия үзләре генә белә. Җитмәсә, заманасы да ябык килде бит аның. Завод бүлде, эш хакы алу бетте. Бик күп ир-ат иртәнге сәгатьтә ишек алдындагы эскәмияләргә чыгып утыра да, көн буе шул тирәдә булгана. Гамил дә шулар арасында чуалып гомерен уздырган булыр иде бәлки. Әмма аның 2 яшь баланы, бигрәк тә исәнлеккә туймаган олы улын аякка бастырасы бар иде. Ширләшкә бала өчен сулаган һаваның саф булуы бигрәк тә мөһим диделәр. Гамилнең атасы вафат булып, анасы Казанга кызының баласын карарга киткәч, авылдагы йортлары буш калган иде. Сәгъдия белән киңәштеләр дә, шунда кайтып урнаштылар. Аның тагын шунысы да бар бит әле. Җирдәге кеше ач булмый. Чөнки ул заводтагы шикелле айына 2 тапкыр бирелгән акчага гына карап тормый. Бәрәңгесе, яшелчәсе, ите, сөте мае табында була. Дөрес, алар да җиңел генә бирелми. Олы хуҗалык тотуның мәшәкате бетмәс төкәнмәс бит аның. Гамил колхозда инженер булып урнашты. Шуның өстенә кешедән күрмәкче дигәндәй, аз-маз сату алу белән дә шөгыльләнергә кереште. Шулай итеп, ул заманның ачы җилләренә бирешмәде, аяктан егылмады. Бусы тыштан караганда шулай. Гаилә тормышының тышка бәреп чыкмаган, ятлар күзенә бәреп кермәгән төсмерләре дә була. Мир алдында анадан тума шишенеп, тәндәге бар бетшәләрне күрсәтү ярамаган кебек, ир кешегә күңелен ачып салуда килешми. Авызың тулы кан булса да, кеше алдында төкермә дигәннәр. Гамилнең дә кешедән яшерергә тырышкан күңел сызлавыгы бар. Аның урынында башка берәү булса, нишләр икән? Әйтүе кыен. Хатының ят кыяфәтле бала алып кайтып, колагыңа читтән синеке түгел ул, башка берәүдән дип сүз ирештереп торсалар, моңа чыдавы җиңел түгел. Ширләшкә баладан кеше гайбәтеннән туеп, койрыкны читкә борган иратлар да аз мәллә. Гаилә тормышын ипле итеп кыру ул майлы ботка ашау гына түгел. Әгәр берәр ир хатыныма караган сайын ләззәт хисе кичереп, тавышын ишеткән сайын, ул миңа бер кайчанда ямсыз булып күренмәде. Сүзләреннән күңелем булганмады. Өйдә бала елаган тавыштан колагым тынмады дип сөйли икән, ул чипчи ялганчы. Яки шиктән тыш хәйләкәр. Шулай да бераз бузылышып йөргәч, килешеп, суынып торганнан соң сөешеп була. Ә менә күңел түренә шик кырты, көнчелек кырты кирип уяласа, һәм ул әледән-әле уянып, бәгыреңне кимергәләп торса нишләргә? Эх, ул бала никләр генә анасына, я атасына охшамады икән. Ник ул әле капитан күрсәткән карточкадагы малай төсле булып тумады икән? Ник? Бу сорауга җавап табу мөмкин түгел иде. Һәм шунлыктан шикне дә куып булмады. Баштарак бу кырт үзен сирәк сиздерде. Чөнки аннан тышта гамнәр күп иде. Сабыена 3 ай тулдымы, юкмы, хатынның тагын йөккә узганы беленде. Сакланырга кирәк булгандыр да. Сәгъдия татар хатыннарына хас булганча, бу хакта ире белән ачыктан-ачык сөйләшергә уялды. Мәхәббәткә оят килешми дә бит, нишлисең? Үз чиратында Гамил хатынына монысы белән нишләргә белгән юк. Больницага кирип чык дип турыдан әйтә алмады. Ә вакыт дигәнең уза да китә бит. Аннары соң булып чыкты. Кыскасы, туасы жан туды. Һәм әйтергә кирәк, атасының бәхетенә туган булып чыкты. Бу бала тудыру йортыннан ук йымры башында кара чәч, әлегә төсе ачылмаган күк күзләре тирәсендә кара кирфекләр алып кайтты. Калын тавыш белән үзенә кирәкне сорый,
әнисенең күкрәген томырылып каба, имгәндә киң борыны тирәсенә нәни бөрчекләр булып тир бәреп чыга. Үзебезнең нәсел дип уйлады Гамил аны күрүгә. Һәм баш түбәсен сирәк сары төк каплаган, озынча йөзендә зәңгәр күзләре дымланып торган өлкән малайына сәерсенеп карап куйды. Берәр бабабыз блондин булгандыр, диде Сәгъдия аның карашын сизеп. Кил әле улым син дә. Анагыз сөтле сыер бит сезнең. 2 бызауга җитәрлек. Һәм җирән чәчле малайны тезенә утыртып, кара чәчлесен сул терсәгенә салып, түш сәдәфләрен ычкындырды. 10 көнләп әнисен күрми торган Җәмил, энесеннән көнләшеп, үрсәләнеп имәргә кереште.